Бер көнне Генесарет күле буена җыелган халык, Аллаһы сүзен тыңларга теләп, Гайсәне төрле яклап кысрыклый башлады. Шунда ул яр буендагы ике көймәне күрде. Балыкчылар әлеге көймәләрдән чыгып, ятмәләрен юа иде. Гайсә көймәләрнең берсенә керде дә, ул көймә Шимунныкы иде, ярдан бераз арырак китәргә сорады. Һәм көймәдә утырган килеш халыкка гыйлем бирергә кереште. Сүзен тәмамлагач, ул Шимун, тирәнрәк урынга китеп, ятмәләрегезне салыгыз диде. Шимун аңа: "Остаз, без төн буе тырыштык, ләкин һич нәрсә тота алмадык. Шулай да син кушасың икән, ятмәне салам" дип җавап бирде. Шулай эшләделәр, һәм аларга бик күп балык эләкте, хәтта ятмәләре йыртыла башлады. Шуннан балыкчылар икенче көймәдәге иптәшләренә кул булгап, аларны ярдәмгә чакырдылар. Тегеләре килгәч, бергәләп ике көймәне дә шыгрым тутырдылар. Көймәләре аздан гына батмый калды. Шимун Петер шушы хәлне күреп, Гайсә алдында тезләренә егылды да: "Хәкимем, кит янымнан, мин гөнаһлы кешемен" диде. Ул да, аның белән булган кешеләр дә тотылган балыкның күплегенә гаҗәпләнеп, куркып калдылар. Шулай ук Шимунның иптәшләре Зебедей угыллары Якуб белән Яхья да хәйран калды. Гайсә Шимунга: "Курыкма, бүгеннән башлап син кеше аулаучы булырсың" диде. Көймәләрен ярга тартып чыгаргач, алар бөтен нәрсәләрен калдырып, Гайсәгә ярып киттеләр. Гайсә бер шәһәрдә булганда, янына бөтен тәнен махау зәхмәте баскан бер кеше килде. Һәм Гайсәне күргәч, йөз түбән капланды да ялварып: "Әфәндем, әгәр теләсәң, мине тазарта алыр идең син" диде. Гайсә кулын сузып, аңа орынды һәм: "Әйе, телим, тазарын" диде. Һәм әлеге кеше шундук махаудан арынды. Гайсә аңа бу турыда бер кемгә сөйләмәскә кушты. Бар, руханига күрен һәм терелүеңнең билгесе итеп Муса канунында таләп ителгән корбаныңны китер диде. Әмма Гайсә турындагы хәбәр таралганнан таралагына барды. Аны тыңлар һәм ширеннән арыныр өчен янына бер өзлексез халык агылды. Ә Гайсә вакыт-вакыт аулак урыннарга китеп, дуга кыла иде. Бер көнне Гайсә халыкка гыйлем биргән вакытта, Галилеяның һәм Яһүдиянең барлык авылларыннан, Иерусалимнан килгән фарисейлар һәм канун укытучылары да шунда утыра иделәр. Раббының кодрәте аның белән иде, һәм ул авыруларны савыктырды. Берничә ир-ат паралич суккан берәүне ятагы белән күтәреп, алып килделәр һәм аны Гайсә кашына кертеп яткырыр өчен өйгә алып кермәкче булдылар. Ләкин халык арасыннан үтә алмаганга күрә, өй түбәсенә менеп, ширәпне сүтеп алдылар да авыруны ятагы белән бергә Гайсәнең алдына төшерделәр. Гайсә аларның ышануларын күреп, теге кешегә: "Дустым, синең гөнаһларың кичерелде" диде. Канун белгечләре һәм фарисейлар: "Көфер сүз сөйләүче бу кеше кем ул? Гөнаһларны Аллаһыдан башка кем кичерә алсын" диештеләр. Гайсә аларның уйларын белеп: "Ни өчен сез шулай уйлыйсыз" диде.
günahların kişirildi дип әйтү, яисә тор да йөреп кит дип әйтү җиңелрәкме? Адәм угылының җир йөзендә günahларны кичерергә кодрәте барлыгын белеп торыгыз. Шуннан Гайса паралич суккан кешегә мөрәҗәгать итеп, "Сиңа әйтәм, тор да, ятагыңны алып өеңә кайт" диде. Теге кеше шундук бөтенесенең күз алдында торды да, ятагын алып, Аллаһыны данлый-данлый өенә кайтып китте. Барысы да таң калып, Аллаһыны данладылар. Без бүген ис китәрлек нәрсәләр күрдек, диде һәммәсе куркуга төшеп. Шуннан Гайса ул йорттан чыгып китте. Салым җыя торган урынга җиткәч, ул шунда утырып торган Леви атлы салым җыючыны күрде. "Миңа әйәр" диде ул аңа. Леви торды да, бөтен эшен калдырып, Гайса артыннан китте. Аннары Леви үзенең өендә Гайса хөрмәтенә зур мәҗлес җыйды. Кунаклар арасында салым җыючылар да, башка кешеләр дә күп иде. Фарисейлар һәм аларның канун белгечләре ачуланып, Гайсаның шәкертләренә: "Ни өчен сез салым җыючылар һәм гөнаһлылар белән бергә ашап эчеп утырасыз?" диделәр. Гайса аларга: "Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Мин тәкъваларны түгел, гөнаһлыларны тәүбәгә чакырырга дип килдем" дип җавап бирде. Шуннан алар Гайсәгә: "Яхьяның да, фарисейларның да шәкертләре еш кына ураза тота һәм дуга кылалар, синекләр ашыйлар, эчәләр" диделәр. Ул исә аларга: "Кияү әле яннарында чакта, туйдагы кунакларны ураза тотарга мәҗбүр итеп буламы? Әмма килер бер көн, кияүне алар яныннан алып китәрләр. Әнә шул чагында алар ураза тотарлар" диде. Ул аларга кинаяле бер хикәя сөйләде. Берәү дә яңа киемнән ямаулык кисеп алып, иске киемне ямамый, югыйсә яңасы да бозыла, иске киемгә дә яңа тукымадан салынган ямаулык бармый. Берәү дә яңа шәрәпне иске турсыкка салмый, чөнки яңа шәрәп турсыкны тишәр һәм шәрәп тә агып бетәр, турсык та әрәм булыр. Киресенчә, яңа шәрәп яңа турсыкка салынырга тиеш. Беркем дә иске шәрәпне эчкәннән соң, яңасын эчәргә теләмәс, искесе яхшырак шул дияр.